Хәерле кич, изге Рамазан айы дәвам итә, кемгә ничектер, әмма миңа быел ифтарлар аеруча теләп һәм күпләп уздырыла, алар турында бар халык белеп тора кебек тоела. Дөресен әйтик, хәзерге ифтар уразаның бер өлеше генә түгел, тулы чара, мәҗлес тә бит әле. Аның төрле матур формалары булып бик әйбәт, әмма шулай итеп уразаның асылына хилафлык килми микән? Студиябыз кунаклары белән ифтар тәртибе турында фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыр дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, ә кызыл килешмәү билгесе. Беренче сорауны Әдиләгә бирәсе килә, чөнки сез барыгызда ифтарны оештырган кешеләр, барыгызда шунда катнашкан, шунда кайнаган кешеләр. Ә менә Әдилә ул әзгенә читтәнрәк тора торган кеше, шуңа күрә Әдилә, бүгенге ифтарларны син ничек күз алыйсың? Менә замана ифтарлары нинди бүген? Һәм сине еш чакыралармы? Өзі бик зур рәхмәт. Әссәламу алейкум, хөрмәтле кунаклар, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Әйе, чынлап та чакыралар, журналист буларак, мин аларны күзәтеп, хәтта анализлап та йөрергә яратам, Луиза. Чөнки без бит инде журналистлар җәмәгатьчелек фикерен туплаучы кешеләр. Һәм мин һәрбер ифтардан ничектер үземнең нәтиҗәмне, резюмемны ясарга тырышам. Мәсәлән, bir kunda şunda iftarda bulurga туры килде. Менә ул чын асылы булган ифтар булды. Чөнки анда 10 мөслимә кызы җыелды, күп тә түгел. Ләкин алар шул кадәр менә ислам диненә кирип киткән кешеләр, алар күңел ачырга да килмәде монда, дөньяви хәлләрне сөйләшергә дә килмәде бу чарага. Алар, мәсәлән, берсе Коръән турында шул хәтле кызыклы сораулар әзерләгән. Нинди ул узын сүрә, нинди ул кыска сүрә, Аллаһ исеме Коръәндә ничә тапкыр искә алына, кайсы сүрә бисмилладан башламый. Мин шуларны әле бүләкләрен дә әзерләп килгән. Бу кичә шул хәтле илһамландыргыч матур кичә булды. Мин үземә бик күп фикерләр алдым һәм алга таба әле бик күп өйрәнәсе бар икәнен дә аңладым. Традицион ифтарларында 90, 100, 50, 60 кеше чакырылу ифтарлар ничек уза бүген? Андыйларда инде күбрәк килгән кунакларның күңелен күрү, аларның кайфын күтәрү, бераз гына концерт тамашада оештыру. Мин андый ифтарларны бик ничек дип әйтим инде, кулай күрмим. Күбрәк менә вагазгә, шушы Коръәнгә юнәлеш булсын иде дип уйлыйм. Чыннан да менә нинди ифтарлар күрәбез бит инде бүген. Алар шундый зур, күләмле, мул ифтарлар һәм шул ук вакытта модада күрсәтелә, шул ук вакытта җырлар да яңгырый. Марсель, бу дөньявилыкка йөз тоту түгелме? Ничегрәк син монда ифтарларны хуплыйсыңмы, каршымы син? Үзең дә катнашасың бит монда ифтарларда. Яшерен батырын түгел. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Дөрестән дә ифтарларда катнашырга туры килә. Менә безнең өчен инде ул дөресен әйткәндә үзенә күрә бер шундый эш чоры, монда гыйбадат белән бергә без эштәгән дәват та кылабыз. Biz менә шушы быелгы Рамазан айына Марат Галимов белән бергәлектә менә шушы хәләл форматта программа әзерләдек. Монда инде безнең мөнәҗәтләр, шушы дини җырлар, Аллаһка, үзебезнең пәйгамбәребезгә мактаулар булган шушы әсәрләрне без музыкаль формат дип атала инде, анда музыкаль инструментлар кулланмыйча, бар тик тавыш белән яздырылган шушы әсәрләребезне халыкка тәкъдим итәбез. Бу да бит үзенә күрә бер безнең тарафтан, иҗат кешеләре тарафыннан дәгъват дип әйтергә була. Чөнки кемдер беренче мәртәбә мәчеткә килә, алар беренче мәртәбә шунда азан тавышын ишетелә. Шунда ук беренче мәртәбә башын сәҗдәгә дә китерә торгандыр. Шуңа күрә ул беренче мәртәбә килгәч, моңа дагы бит кискен рәвештә генә син аны әйдә намазга бас, аңа сразу каты гына бәреп тә алмый бит. Әкрен генә кемгәдер менә шулай, әмма менә татарчалатып әйтсәк, светский тусовкага әйләнә бармыймы бүген ифтарлар? Дөресен генә әйткәндә, минем андый тусовкаларда булганым юк. Булса мин әйтер идем. Әлбәттә мин алай бергә каршы. Чөнки монда шул ук Әдилә әйткән, бер-берсен күрү, хәл-әхвәлләр сөйләшү, үзеңне күрсәтү, ничектер җыр тыңлау. Ифтарлар куштырыклар өчен әйткәндә модада булырга тиеш, әмма дә ләкин аның нормасы булырга тиеш. Чөнки син монда күңел ачырга килмисең, әмма үзеңнең күңелеңә рәхәт хис табып, рухи хис алып, менә бу ифтарда мин теге корсагымны тутырындан кайтып киттем түгел, ә күңелдә дә инде бер күңелне тутырып кайтуда булырга тиештер минемчә. Шуңа күрә җырында бит аның төрлесе була.
теге яхшысы бар, яманы бар дигән шикелле. Шуңа күрә монда әгәр дигән шундый Наил ападан сорыйк әле, ифтарларның яхшысы яманы бармы, мен менә шулай әйтеп дөресме? Һәм элеккеге вакытта ифтарлар нинди булган? Әйтеп дөрес, чөнки бүгенге көндә без ифтарларны шоуга әйләндерергә тиеш түгелбез. Менә шуны ачыктан-ачык әйтәм, чөнки анда концерт карарга теләгән кеше ул бара концертка. Ә бу бит дини җыен. Монда кешеләр Кур'ан тыңларга һәм вәгазь ишетергә килергә тиешләр. Һәм инде үзләренең җаннарын баетырга. Менә ифтарның әгәр дә без төп мәгънәсенә килеп тотышсак, ул инде менә аның шушы җанына рәхәтлек бирү усулы киң кулланырга тиеш. Менә ифтар дөресен әйткәндә шулай. Килгән кешеләрнең уразасын бозарга ярамый. Алар бит көне буе тырышып, яратып, уразаны тоталар. Һәм инде алар дөрестән дә шушы уразалар кабул булсын өчен менә күбрәк дуга кылсыннар, күбрәк рухлансыннар, шул юнәлештә күбрәк алып бару дөресрәк булыр. Һәм инде элеккеге заман чорына күз салсак, әлбәттә мин үземнең бала чакны хәтерлим. Мин дини авылда туып үстем. Аккүл авылы, Белозерье. Бездә инде Аллаһның рәхмәте, элеккеге заманнан мәүлидләр дә укытыла иде, уразаларга менә кешеләр шунда җыелып, чөнки дин тыелган вакыт. Беләсезме? Менә авыл җире, халык бердәм, халык дингә мохтаҗ. Һәм инде шушы айны алар инде бер-берсе өчен менә янып киеп йөриләр. Кемгәдер ярдәм кирәк, кемгәдер нидер эшләргә кирәк. Менә алар барысы да әзер иде шул вакытта. Һәм җыелышып, һәр вакытта да Кур'ан моңын, Кур'анны ишетергә, Кур'ан Аллаһ кушкан ишетергә. Әйе, бар иде. Әйе, Рамазан аенда менә өйләргә җыелып, анда таравих намазларын укыйдылар. Без инде бала чагалар шунда шатланып, куанып барабыз да, тыныч кына утырабыз, чөнки менә бала чагага да аның тәсире зур булган. Анда синең нидер уйлыйсы килми. Анда син шушы менә әйтелгән изге сүзләргә күз салып утырасың, җаныңны биреп утырасың. Шуңа күрә ул бик җанга якын заманалар, һәм бүгенге көндә дә элеккеге замандагыча кешенең җанына рәхәтлек бирә торган ифтарлар оештырылса иде. Модный дип тә әйтеп киттегез, ифтар да бүтән гыйбадәттә модный була алмый. Аны без инде Аллаһ Раббыбыз кушкан икән, аңа буйсынып үтибез. Шулай булсын иде дип әйтәм. Сез әйтеп киткән шул модный ифтарлар, фэшн ифтарлар инде анда бит шуның катлык кешеләр агыла. Менә бер яктан динне популярлаштыру өчен менә дигән чара кебек. Әмма дини яктан карасак, мондый әйберләр, мондый мәҗлесләр оештыру ни дәрәҗәдә дөрес? Менә динне популярлаштыру дигез. Динне популярлаштырганда анардан тайпылмаска кирәк, кануннар буенча оештырырга кирәк. Менә хәзрәт нәрсә дип әйтер икән? Менә бар безнең заманча шундый ифтарларыбыз. Анда шулай мода күрсәтәләр, башкасы менә дөньяви чарада нәрсә бар, аны да менә шундый мәҗлестә күрергә мөмкин. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Мондый ифтар кабул булачакмы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Таала безгә шариғат бүләк итте. Менә шушы кануннар буенча, илаһи кануннар буенча ифтар мәҗлесләрен үткәрсәк, дөрес була. Мәҗлесләрдә халал ризыклар булса, харам гамәлләр күрсәтелмәсә, ул мәҗлесләр саваплы булып тора. Һәм альхамдулилlah бүгенге көндә илләрдә генә түгел, мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә генә түгел, кафеларда, рестораннарда ифтарлар үткәрелә. Бу яхшы күренеш. Ләкин без гаиләбезгә, туганнарыбызга да зур игътибар бирергә тиешбез. Тырышырга кирәк илләрдә дә ифтарлар үткәрергә, туганнарны чакырырга. Чөнки Рамазан айы ул бик яхшы форсат, мөмкинлек туганлык мөнәсәбәтләрен сакларга, туганлык җипләрен ныгытырга. Чөнки без ел дәвамында үпкә, нәфрәт хисләре аркасында туганнарыбызны онытырга мөмкин, алар белән аралашмаска мөмкин. Һәм менә шундый изге айда без Аллаһ ризалыгы өчен гафу итеп бер-беребезне ифтар мәҗлесләренә туганнарыбызны чакырыйк. Һәм иншалла Аллаһ Таала безгә бәрәкәт бирәчәк, һәм безнең инде киләсе елларыбыз уңышлы булачак. Ифтарның асылы нидән гыйбарәт? Наил хәзрәт, менә нинди шартлар үтәлгәндә ифтар оешты дип саный алабыз без?
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьле һәм рәхимле исеме белән башлап җибәрәбез. Әлбәттә, инде ифтар мәҗлесе, ул безнең шундый мәҗлес, без анда беренче чиратта анда ашау түгел бит. Менә мин дә килешәм. Анда беренчедән ураза тоткан кешеләрне күрү бергә. Бүген без кызганычка каршы барыбыз да өйләрдә бикләнеп утырабыз, квартираларда. Бер-берсе белән аралашмыйлар. Менә Нияз хәзрәт әйткәнчә, туганлык җипләре дә бик нык каты өзелде. Шуңа күрә өйләребездә җыябыз, мәчетләрдә булсын ул. Без анда җыелышып, бергә аралашабыз, сөйләшәбез. Менә кемдер офиста гына утыра, кемдер стройкада эшли, анда кирпич күтәреп йөри. Һәм без аралашып, ничек тоттың, җиңелме, авырмы, тегесеме дип сөйләшәбез. Азактан, менә Наилә ханым әйткәнчә, без дуга кылабыз, Коръән аятлары укыйбыз, вәгазь сөйлибез. Һәм шунда ук, шушы ифтар мәҗлесендә без утырганда, анда ризыкны авыз иткәндә, безнең яныбызда, шулай ук янымда утыра шул ук кеше, кемгә мин корбан итеп биргән идем. Үземнең зәкатымның өлешен чыгарган идем. Анда факир да утыра, мискин да утыра. Мин хәзер әйтәм, безнең мәчетләрдә үткәрелә торган ифтарларда, анда менә шундый бер бар, байы да, факире да бергә утыралар. Һәм без менә шушылай итеп, Аллаһ Тәгаләне искә алып, анда дуга кылабыз. Монда әлбәттә харам әйбер булырга тиеш түгел. Мин двумя руками за дигәндәй, яңа шушы әйберләргә, ул да булса модадыр, нәндәдер ниләр күрсәтү, викториналарны үткәрү, сорау, җавап, бу бик әйбәт. Яшьләр бүген көндә бик нык каты мәчеткә киләләр, бик күп итеп. Әллә сорауларны алар үзләре белән алып киләләр. Аларның сораулары икенче, башка да килмәгән сораулар. Шуңа күрә алар менә алга баралар һәм яшьләр безнең белән киләләр. Ул әлбәттә ифтар мәҗлесендә без шулай ук ризыкларыбыз да теге Габдулла Тукай әйткән бит, килер шундый заманнар ике этажлы өстәлләр булыр дип. Ул бик алай да булырга тиеш түгелдер. Ифтарга да барасың, бер туганы на барасың да, икенче туганына барасың, икенче туганы беренче туганнан уздырырга тырыша. Калышмаска. Шолт итеп күтәргән. Анарасын тагын була ифтарларда күрергә туры килә шуны. Мин Казан Нуры мәчетеннән булгачтым. Бездә 300-400 кешегә ифтар үткәрелә. Талашу, менә ансы да бик ярамаган әйбер. Алардан арынырга тырышырга тиеш без. Оч булгачтан усалдыр кеше может, шуңа күрәдер бәлки. Һәм инде сабыр итеп үткәреп, кертеп җибәреп, башта алыракны бер-береңә ярдәм итеп, елмаеп, матур итеп үткәрү һәм азакта бергә утырып дуга кылу, бу иң хәерлесе. Үзебезгә, милләтебезгә, илләребезгә дуга кылу бу әлбәттә менә иң хәерлесе. Менә мин шуларны бик аерып әйтер идем, дип әйтәм. Ифтарлар турында сөйләшүебезне без һичшиксез дәвам итәрчәкбез. Әмма рекламадан соң бездән аерылмагыз. Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Бүген ифтарлар турында сөйләшәбез. Бу ифтар сүзе миңа калса бер 3-4 ел, моннан 3-4 ел элек кенә килеп кергәндер. Моңа кадәр без авыз ачу дип сөйләшә идек. Һәм шуннан да хәтерлим, бала чактан, моннан 5-6 ел элек һәр гаилә авыз ачтырырга әбиләрне, апаларны, абыйларны, туганнарны чакыра иде, димме? Коръән ашлары уздыра иде. Хәзер ул Коръән ашлары ниндер икенче планга күчә бара кебек. Менә ни өчен? Кайсыгыз җавап бирә алар? Шушы модалы ифтарлар күңелне тырный дидең. Беләсеңме, менә аның оештыручыларына шундый киңәш әйтер идем мин. Аларның максатлары, ниятләре нинди булды? Яшь кызлар җыела бит инде андаймы? Яшь кызларны бер урында җыерга. Моның бәлки исемен үзгәртергәдер. Кызлар ифтары булсын, бит Айгөл ханым. Яшь кызлар берләшеп йөрергә яраталар бит. Яшь кызлар ифтары булсын. Алар үз акчаларына оештыралар. Үзләре ничек тели шулай оештыра. Модалы ифтарны, модалы кичәне алар инде Рамазан айы беткәч башка вакытта үткәрсеннәр. Менә икегә бүлеп эшләсәләр, монда инде җәмәгатьчелектә фикерләр тумаячак. Менә рәсми ифтарларга әйләнеп кайтсак, быел нинди рәсми ифтарлар бар, республика күләм нинди ифтарлар үтәчәк һәм иң мөһим сорау, тамашачыларда да ул сорау туачак, ничек эләгеп була ул ифтарларга? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Авыз ачу, ураза тоту ул бит инде гыйбадәт һәм Аллаһ Тәгалә үзенең кулларына шушы фарыз гыйбадәтне барысына да бердәй фарыз кылган. Яше, карты, улысы, кешесе, нинди дәрәҗәдә кеше булуга карамастан, намазында укырга тиеш, уразасында тотарга тиеш. Һәм менә бу ифтар, без менә әле алда сөйләшкән шушы төрле формада уза торган ифтарлар, алар барысы да шушы чарага килгән кеше өчен бер сынау.
ул анда үзен ничек итеп тота, нинди ният белән килде, нинди ният белән кайтып китте. Ул көн буе тотып, ураза тотып, бер сынауны узды. Шушы җәмгыять арасына килеп кереп, шушы мәҗлескә килеп, ул икенче бер сынауны уза. Менә Наил хәзрәт әйтте, талашалар, әрләшәләр кай вакытта дип, безнең республика күләм уздырыла торган ифтарларда да була ул. Этешүләрдә була, төртешүләрдә була. Менә шуннан һәрбер кеше үзенә сабак алып кайтып китәргә тиеш. Безгә Аллаһ Тәгалә елдан-ел сынауларны күбрәк бирә, шуңа күрә ифтарларның да төрләре артып китте. Менә шушы ифтарлар өчен без әле аның каршысына баргач, җавап бирергә дә тиеш булачакбыз. Шуңа күрә ният иң беренче чиратта Әдилә менә дөрес әйтә. Инде республика күләм ифтарга килсәк, ул быел 15 апрельдә иншалла узачак. Әле билетлар юк. Безгә бик күп шалтыраталар. Без инде һәрберсенә җавап биреп, көтегез дип җавап бирергә туры килә инде безгә. Һәрбер кешегә дә урын җитәчәк, чөнки ул 11 мең кешегә исәпләнгән республика күләм ифтары, анда алып баралар, алып та кайталар, ашатырлар да Аллаһ боерса. Һәм менә шушы республика күләм ифтарлар бу соңгы елларда популярлашып киткән икән. Әмма программасы ничегрәк төзелгән? Ул шул вагаз, бардыр инде бергәләшеп намаз. Быел инде азрак яңалыклары бар, без бөтен серләрне дә ачып бетермибез. Ләкин менә шушы республика күләм ифтарында кеше шулай ук сынала, һәм анда да шушы ук программаны карарга килүчеләр бар, бары тик намазны укырга килүчеләр бар. Алар 11 кеше белән бергә басып җәмәгать намазын укып карагыз әле. Кемдер килә ашарга дип, кемдер килә ашаудан калганны җыеп кайтып китәргә дип, андый халыкта бар бүгенге көндә җәмәгать. Шуңа күрә нинди ният белән син оештырасың, нинди ният белән син катнашасың, менә барсы да шуннан тора. Әгәр дә син Аллаһ ризалыгы өчен киләсең икән һәм аннан шат күңел белән кайтып китәсең икән, теге әйтәләр бит плюста каласың дип. Шулай булып чыга инде. Тагын кире менә бу Коръән ашларына әйләнеп кайтыйк әле. Марсель, син күбрәк нинди мәҗлесләрдә катнашасың? Кафе, рестораннардамы, я булмаса менә өйләренә чакыра торган менә шундый гаиләләрдә бармы бүген Коръән ашларына? Әлхәмдүлилләh, менә шушы бүген инде Рамазанның 13-нче көне бит. Шу 14-нче. 14-нче көне буталып китте. Бер көн өйдә ашадым мин. Әлхәмдүлилләh. Калган көннәрне төрле җирдә булырга туры килде, шуңа күрә мин чагыштыра алам. Булды мәчеттә булырга туры килде. Булды кафеда даган менә әле 3нче көн генә уздырдылар 100 балага, ДЦП авыру балага ифтар уздырдылар. Аннан без шу кадәрле энергия алып чыктык. Әлхәмдүлилләh. Ул балаларның теге иштәгеләре тышында, алар хәтта без акшам намазына азан әйткән вакытта, алар азанны ишетеп бетергән соң кул чаптылар. Бу биталар менә ихласлыклары. Анда менә шу кадәрле аларга карасаң, аларга караган соң елмаясы килә. Алар сиңа кулларын бирәләр шу кадәрле. Әлхәмдүлилләh. Бу бит менә син бөтен чакырган җиргә дә барасыңмы? Я булмаса баш тартасыңмы кайбер мәсәлән мәҗлесләрдә? Монда бит безнең теге шул ислам динендә шундый кагыйдә бар. Син кемгә беренче ризалыгыңны бирдең, син шунда барырга тиеш. Шуңа күрә теге бармыйча калып булмый. Теге менә мин үзем авиастроитель районында торам. Һәм миңа чакырлар мәсәлән Гадел мәчетенә. Шунда кадәр бөтен пробканы ярып барам инде, чөнки бу бит инде әйттем барга дип. Шуңа күрә әле мин үзем белән малайны алып бардым. Ул менә быел беренче мәртәбә 12 яшендә ураза тотты да, беренче көнне сәхәрсез кирде. Авырдан кичерде, инде башлар әйләнде. Әмма түзеп чыкты. Мәйтәм икенче көнгә мәйтәм җиңелрәк була. Ана әйтәм сәхәрсен белән ашыйбыз без, аннан әйтәм мәчеткә алып барабыз. Менә минем дә теге ниятем иде, менә мәчеткә алып барып, мәчеттәге шушы вазиятны күреп, җәмәгать белән бергә намаз укып, авыз ачып, аннан соң инде бергә аска төшеп, анда тыгыз булса да тыгызлап утырганнар бит. Әмма дә ләкин бөтенесенә дә ризык җитә, кемдер көтеп тора, аннан соң итеп әле аннан соң калдык ястү намазына. Әйтәм таравих та бар бит әле монда 20 рәкъәт. Әйтәм инде әйтәм шулай, әйтәм арсаң бар итеп артка барып утырма әйтәм. Ну авырдан бит беренче мәртәбә. Biz birinci rəttə idik, əmma da lakin gözdən yaşlar çıxar dərəcəyə җитте, ахыра кадәр түзеп, витр намазын укып. Менә балалар турында әйтүең бик яхшы, чөнки балаларга ничә яшьтән ураза тоту ярый һәм ярты көндә тотсалар була дигән менә шундый сүзләр дөресме алар юкмы? Хәзрәт. Булай инде балаларга, ана бәлагать яшенә җиткәчтендә, ул шул вакыттан ана утыра фәрештәләр бит, яза башлар барча гамәлләрен, яхшысын да начарын да дигәндәй, һәм шул вакытта аларның өстендә бурыч ураза тотарга.
Моныңча, аңа хәтле галимнарның бар шундай фикерләре, алар әйтәләр, ярты көн шулай тотарга менә сез әйткәнчә инде. Балаларны шулай карап инде ул әлбәттә, әти-әнисенең ни карамагында булырга тиеш, улалар белән карап, ширләгән булган икән врач кадр күрсәтеп, анда ярымы юкмы, бу аңа балага зыян зарар китерергә тиеш түгел. Аның ансы да бар, баланы бик интектерергә ярамый. Һәм ул уразага кергәндә дә, менә шулай итеп бәләгать яшенә иреште икән ул, әти-әнисе аңлатырга тиеш, телейме ул, нигә кирәк бу ураза, нәрсә ул. Әлбәттә шул бәләгать яшенә ирешкәнче, аңа уже әти-әнисе әз генә дәрес бирергә тиеш. Менә улым, кызым, каралы, менә без ураза тотабыз, менә шуңа күрә. Безне яратучы Раббыбыз Аллаһ Тәала, менә син дә бүген теләмисеңме 1-2 сәгать кенә булса да дип шул бәләгать яшенә хәтле кәнфиттән, судан, нәрсәдән туктап тор. Шул аш вакыты җиткәч аны ашатып, ей улым, син молодец, афәрин дип теге аны мактап, менә шулай итеп кертеп җибәрергә әлбәттә була. Башлана бәләгать яшеннән. Рамазан ае өчен безгә индерелде, без фәкыйрьләрнең, мохтаҗларның хәлен белергә тиеш. Менә шу ачлыкның нәрсә икәнен без үзебездә тоерга тиеш. Һәм без авыз ачтырга тиеш беренчедән ач, мохтаҗ кешеләрне. Менә безнең шушы мөселман кардәшләр, минем шул мөслимә кызларның ирләре, алар моңарчы гел бер кафедан бер кафега бер-берсенә кунакка йөришкән булганнар. Быел алар нишләгәннәр? Шушы бөтен акчаны җыябыз да әйдәгез менә чынлап мохтаҗ, мискин кешеләргә җибәрик. Африкадагы ислам мөслим кардәшләре безгә җибәрик. Аларның шатланганы ди, алар шул хәтле менә сөенгәннәр, менә алар быел шундый ният иткәннәр. Менә шуңа күрә хәзрәт альтернатива булырга мөмкинме? Менә мәсәлән бар ифтар, бар менә шундый күренеш. Альтернатива түгелме бу яхшы гына? Минем әйтәсе килгән иде беренчедән нине, андый очраклар бик нык күп күренде. Әллә кемнәргә картага күчерергә кирәк түгел. Хәзер безнең телевизор караучыларыбыз икенче төрле дә аңларга мөмкиннәр. Теге колодецка нәрсәгә җыялар дип, бу билгеле кешеләрдән генә аша, белгән аша гына кеше аша җибәрергә була, картага салырга була. Ул Алла сакласын, андый ниләр бик ни. Әлбәттә бу иң хәерлесе. Беренчедән хадискә караганда, хадистә әйтелә, уразалы кешене кемдә кем ашата икән, аңа була менә олуг әҗр савап. Ягъни ул факирме, мискинме? Факирме я исә хәллеме? Шуңа күрә без менә ифтарларда җыганда, без җыябыз, хәллеләрнең түгел, факирләр дә анда киләләр. Менә Марсель дә әйтте, ДЦПЛлар да анда, ширлеләр дә мәсәлән, ул бик нык күркәм, алар Рамазан айлары турында беләләр, нитәләр, ишетәләр. Без идә күбесенчә җыганда, идә җыябыз туганнарыбызны. Кайсылары барысы да бай анда. Һәм инде менә шундый вакыт. Туганнар арасында да төрлесе була инде. Наил хәзрәт, кичә бер хәзрәт белән сөйләштем. Мин әйтәм, сорыйм, әнә шу ифтар мәҗлесләренә килүче кешеләрнең ничә проценты ураза тотучылар? Ул әйтә, кай вакыт ди, мин бер үзем менә авыз ачып утырам ди. Менә андый шыракта хуҗабикә бит инде яхшы ният белән ураза тотучыларны авыз ачтырам дип чакыра. Андый вакытта Кардәшләрен ул дингә энди. Сез дә күреп менә шулай ни дәрәҗәдә дөрес менә ураза тотмый торган ханымнарны ифтарга чакыру мәсәлән. Менә без сөйләп киттек хәзер ният турында. Менә бу ханым турында да әйтеп киттегез, кем үзенең кардәшләрен чакырган, әмма ләкин алар уразада булмаган. Кардәшләргә иң беренче без итагать итәргә тиешбез. Кардәшләрне кайгыртырга тиешбез. Чөнки без бөтен дөньяны Африкага кадәр җитәргә мөмкин без, үзебезнең кардәшләребез, якыннарыбыз динне белмичә, дингә якын булмыйча яшәргә мөмкинләр. Шуның өчен иң беренче үзебезнекеләрне кайгыртырга кирәк. Тотмыйлар икән, әлбәттә җыеп син аларга күрсәт, үрнәк күрсәт, аңлат. Шулай аңлаткач кына бит инде тамчы-тамчы ул күл җыела. Бөтенләй игътибар бирми торсаң, шакырмасаң, алар диндә түгел дип ярагайсаң, әлбәттә син әҗр савап җыймыйсың. Шул ягыда бар бит инде. Наилә ханым, аларга бит менә шундый көнне мин ифтар уздырам, уразага керәле, белмәсәң аңлатам, сиңа бик күп савабы була, һәм миңа да савабы була дип әйтергә була бит әле. Тотасыңмы, әйдә тоталым менә шул көнне дип. Шулай чакырырга кирәк ифтарга чакырганда. Нияз хәзрәт, ифтар оештырганда нәрсә таяну нуктасы булып торырга тиеш? Нәрсә турында уйланырга тиеш кеше? Төп таяну нуктасы изге ният. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен үткәрү. Кешеләр күрсен, кешеләр мактасын бит түгел, Аллаһ ризалыгы өчен үткәрсәк, ул мәҗлесләребез, гамәлләребез кабул булачак. Менә бу нуктада без сау булашырбыз, тоткан уразаларыбыз кабул булсын, табыннарыбыз мул булсын. Таяныр нукта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.